Менің бүтінде өзімнің ғайлада бар, ішлерімде бар. Бүрік стилде ішлеген жыршылар көп. Анда барса да өлтірділер мені. Мен қайтып енді выговорился. Мен сенің, саунд-продюсерің бола алмайым қызғанышқа қаршы. Алар бүтән жыршылар аша сөйлешіп қарайлар. Андай әзірленмеген келушілер 90%. Қора исемліктен оқ списокқа күше алам кіші? Бәлки, ну и вопросы у вас. Конечно. Болды, дейме? Шеп. Так. Сәлем, достар, сізнің білән мен Айгүл Борханова хәмсіз келді кетті шоу тапшыруының яңа шығарылышын қарайсыз. Бізді бүгін қонақта білесіз кім? Ол ең тәкі артистларға аранжировка эшләүче, композитор, әйінді қазір өзі де жүрші болған кіші Илдус Дәулянов. Сәлем, нешік хәлләрің? Исәмісіз, Айгүл. Илдус Дәулянов, саунд-продюсер, аранжировка ясау ustaсы, композитор. Татар эстрадасына яңалык алып килүче, төгәл кеше, үз бәясен яхшы белүче шәхес, Кушкар йылдызлыгында туган. Хәлләр яхшы, Аллага шөкер, үзегез ничек? Аллага шөкер, рәхмәт. Бик зур. Илдус, инде менә безнең 25нче елда килеп җитте, инде аяк атлады. Аллага шөкер. Аллага шөкер, әйе. Нинди планнар әлеге яңа елга? Бәлки хыяллар? Яңа елга хыяллар, планнар музыка белән бәйле инде, иҗат белән бәйле. Концертлар эшләү, алга табан иҗат итү, җырлар язу, яздыру, җырчылар белән эшләү. Шул иҗатта кайнау, име? Иҗат белән кайнап яшәү инде. Һәм инде тагын бер соравым, менә бу хыялларга килгәндә, иң зур хыяллың 25нче елга нинди? Хыял дип әйтергә микән, план дип әйтергә микән? Әйдән, план дип әйтик. Ул хыял да, ул план да инде минем әйткәнемчә концерт кую, үземнең сольный концертны кую. Әйе, үзеңнең сольный концерт. 24нче елда булдымы? 23нче елда булды. 23нче елда булды, 24тә булмады бугай. Әйе, булмады. 20 димәк, 25нче елда көтеп калабыз. Әйе. Ярый, миңа калса без синең белән уенга күчәргә әзер. Мин сиңа кагыйдәләрне сөйләп китәм. Әйдәгез башлыйбыз. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Барлык сораулар синең турында. Башлыйбызмы? Башлыйбыз, әйдәгез. Киттек. Беренче сорауга күчәбез. Синең апрельдә туган көнең үтте, 35 яшь тулды эмес, инде күп кешеләрне җыеп, дусларыңны, якын кешеләрне җыеп туган көн үткәрдең. Әйе. Анда бер шундый бер фотография бар. Нинди икән? Менә анда күп кеше тора. Менә шул фотографиядә ничә кеше басып тора икән? Хәтерлисеңме, анда менә гомуми фото бар. Менә шунда күпме кеше басып тора икән? 47, 48, 49 яки 50. Синең җавап бирәтләрме? Кем белсен? Так. Туган көнеңдәге фото, анда син гаиләң белән басып торасың һәм анда бар. Сез аны санадыгыз, что ли? Санадым. Әйе. Барлык битләренә менә шулай иттереп уклар куеп санадым. Бәлки кемдер булмагандыр, кемдер чыгып киткән булгандыр, әйме? Әйе, алай да булырга мөмкин. Шуңа күрә белеп тә булмый. Ничә кеше килде? Хәтердә дә түгел, шуны әйткәндә. Инде күп вакыт үткән. Күп вакыт үтте. Булсын, өченче җавапны алабыз. Җавап. Әйе. Һәм наугад. Җавапны алдык. Әйе. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Түгел. 47 кеше санадым. 47 кеше. Илдус, күчәбез синең белән дөреслек яки гамәлгә. Әйдәгез. Күчтек дөреслек яки гамәлгә. Беренче булып нәрсә сөйләсәң? Дөреслекме, гамәлме? Так. Нәрсәдән башлап карыйсың килә? Әйдәгез, дөреслек булсын. Дөреслек булсын. Яңа артист буларак, яңа җырчы буларак сәхнәдә әлеге вакытта татар эстрадасына нәрсә җитми һәм нәрсә бик күп. Синең караштан. Нәрсә җитми? Миңа калса барсы да җитә бүгенге көндә. Уже. Ошамый миңа бу җавабың. Дөреслек кирәк, нәрсә дип уйлыйсың? Шуны әйткәндә, күбрәк экспериментлар җитмидер, бәлки. Нәрсә күп? Нәрсә күп? Бүрек стилдә эшләгән җырчылар күп. Бер-берсенә охшаш.
һәм бер-берсен кабатлаулар күп. Бер-берсеннән аерыла алмыйлар. Андыйлар күп. Шуңа күрә кайбердә тыңлыйсың, теге радионан да, телевизордан күрәсең, барсын белеп тә бетереп булмый, чөнки бер-берсенә охшашлар күп. Син үзең аранжировщик буларак, әйме? Бәлки менә шул татар җырларының охшаш булуы аранжировщиктан да торадыр. Аранжировщиктан әлбәттә тора. Мәсәлән, һәрбер аранжировщикның үзенең стиле бар, үзенең тавышлары бар, звуклары әйме, һәм алар белән куллана. Һәм инде син аларны байык әйтмәсәң, алар синең бүрек булачак. Шуңа күрә һәрбер җырчыга үзенең стилендә эшләргә тырышырга кирәк. Үз ничек звучаниесен табып. Шулай, Шул чакта гына алар бер-берсеннән аерылалар. Менә әгәр дә син күп бер артистка күп җыр язсаң, аларның аның бит җыры да охшаш булырга мөмкин, шулаймы? Охшаш булырга мөмкин, әмма дә ләкин аларның шундый привычкасы бар, берәр җыр халыкка үтеп инә икән, миңа бит менә шундыйны кирәк, шундый җыр язып бир дип киләләр. Ә мин аңлатып карыйм, мин теге ни өчен әлеге яңрак кына бер җыр яздык, һәм инде халык комментарийлар теге яза, бу җыр охшаш дип. Мин нәрсә эшләтим аны? Җырчы бит инде шундый җыр артыннан килгән. Үзе сорап, үзе теләп килгән. Ул инде безнең эстрада гына түгел, Россия эстрадасында да шулай ук нинди җыр үтә, шул ук җыр стилендә эшли башлыйлар. Мен калса, менә бу җырның эрасы, бу җырның эрасы, икенче җырның эрасы дип әйтеп тә була. Ярый, рәхмәт бик зур, менә ихлас күңелдән ачык җавап бирдең. Без синең белән күчәбез киләсе сорауга. Кәеф кавер тапшыруында хәтерлисең икән бу тапшыруны. 2 ел элек булды инде бу, әйме. 6-нчы кавер җырлаучысы кем иде икән? Хәзер хәтерлибез, искә төшерәбез. Беренче җавап Айзилә Фахитова, Сөмбел Фархуллина, Илшат Гыйлметдинов, Зарина Әхмәдиева. Сез миңа әйтмәдегез. Әйтмәдек, кызыгы шунда бит әйтмәдек. Ул бит инде качан булган тапшыру? 2 ел элек, 2 ел элек. Мин каян хәтерлим инде. Тапшыруның ысылы шунда. Сезгә җавап бирергә авыр булсын өчен. Әйдәгез, Айзилә булсын. Аның иҗады ошый. Шу, менә ул Кәеф кавер тапшыруында синең әйткән. Бик матур җырлый, бик моңлы тавышлы. Вакытында ул җырчыда бик вокалда эшләп йөрде ул. Шуңа күрә сәхнә кешесе. Сәхнә кешесе. Айзилә дигән җавапны алдык, беренче җавапны алдык, дуслар, һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Әлбәттә ул җавап дөрес түгел. Әлбәттә ул түгел, Сөмбел Фархуллина. Менә баш иябез. Һәм күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Илдус. Инде хәзер нәрсә сөйләбез? Дөреслекме, гамәлме? Дөреслек булсын. Дөреслек булсын. Һәм тагын бер кагыйдә. Әгәр син 2 тапкыр дөреслек сөйләсәң икән, өченчесе гамәл булырга тиеш. Яме? Ну шулай була инде. Шулай була инде. Нәрсә эшләтәсең? Мин бит инде җавапларны барсын да белмим. Белмисең. Киттек. Димәк, син дөреслек сөйләдең, сиңа дөреслеккә сорау бирәм. Син кара исемлекнең турында күп сөйләдең. Күзләрне бора, дөрес, күп сөйләдең. Һәрбер интервьюда сине сорыйлар, ни өчен кемнәр бар анда? Бу интервьюда аның турында сорамаячаксыз. Рәхмәт. Киттек әйдәк. Арта бар. Менә нәрсәдә сорау, әйме? Ни өчен син әлегә кара исемлекне булдырырга карар кылдың? Һәм ни өчен син моны миңа ярый дип уйлыйсың? Мин кара исемлек булдыра алам дип уйлыйсың? Нәрсәдән чыгып? Аны бит мин теге гомумән алганда специально язмадым, теге ул үзеннән барлыкка килә бит инде. Кемнәр белән ничектер барып чыкмаган. Шуңа күрә үз теләгеңнән генә инде. Мин теге специально шуларны яратмыйм, шулар белән эшләмим дип язып утырмадым мин. Алар белән эшләгәннән соң, ниндидер тәҗрибәдән соң, ул үзеннән үзе барлыкка килә бит. Сиңа әйтеп килгәннәре булмадымы? Менә бу кеше белән эшләмә дип әйткәннәре булмадымы? Мин берсен дә алай тыңламыйм, чөнки ул кеше белән эшләгәндә бәлки ул ничектер эше барып чыкмагандыр. Әмма дә ләкин ул миңа килгәч, без аның белән рәхәтләнеп эшли алабыз. Андый практика булды. Мин нәрсәдән чыгып әйтәм, менә бу артистларның әзерләнмичә килүе, артистларның җырчыларының сүзләрне белмичә килүе, әйме? Ул бит инде аларның эше, ә синең эшең җыр яздыру дип әйтәсем килә минем. Син алардан үстенрәк булып, юк, мин сезнең белән эшләмим дигән шикелле килеп чыга. Шуннан сорау. Юк, андый да түгел. Андый әзерләнмәгән килүчеләр 90%. Һәрберсе белән эшләмәсәм, мин берсендә белән эшләмәс идем.
Әмі де, ләкин анан башка әзерленмәүдән генә түгел. Бүтән факторлар да бар. Нинди факторлар? Допустим, ул бер тапкыр гына әзерленмәй килмәй, һәр вакыт әзерленмәй килә. Ярар. Һәр вакыт әзерленмәй килә. Андыйлар бар. Вакытында килмәүчеләр бар. Бәлки вакытны алалар да, соңынан вакытлар килеп җитсә, килмиләр дә, шылтыратасың, трубкаларны алмыйлар. Үзләре шылтыратып сиңа записка сөйләшәләр. Андай вакытлар да булды. Шуңа күрә күп инде саный башласаң, гомумән сине ихтирам итмәү дип кабул итәм. Синең эшеңне, синең вакытыңны, чөнки мин аларга вакытымны үзем сарыф итеп, минем бит инде үземнең гаиләдә бар, миндидер эшләрем дә бар. Мин алар дип киләм студияга, алар килмәгән вакытлар булды. Шуңа күрә ничек? Шуңа күрә син бер генә шанс бирәсең, яме икенче шанс бирмәсең. Бер генә түгел. Берничә тапкыр килгәннәре дә бар. Әлбәттә. Бер генә теге андый. Бер тапкыр соңга калдың, всё. Син кара исемлек. Алай булса 100% артистлар. Менә шуңа шуннан да чыгып сырыйм мин. Ул бит инде кара исемлек булдыру. Иҗади кешеләр алар гомумән теге вакытны карамый торган кешеләр бит инде. Алар 7-гә куялар да будильникны сәгать 12-дә торалар. Шуңа күрә теге нормально. Кара исемлектән ак спискка күчә аламы кеше? Бәлки күчә аладыр. Алар бүтән чыршылар аша сөйләшеп карыйлар. Кайбердә шанс бирә алам, кайбердә инде. Бигрәк тә эшләсем килмәсә, теге бер нотага да эләкмәгән җырчы булса, нервы җитмәй шуннан. Нервы җитмәй инде, аларның бит парасына күтәрергә кирәк, үз урынына урнаштырырга кирәк. Күпме вакыт үтә? Күпме вакыт үтә. Ярый, рәхмәт бик зур. Бу кара исемлек зураймасын дип теләп калабыз. Ул зураймый ул. Зураймый ул? Шулык. Еллар барышында. Күчәбез киләсе сорауга. Ну и вопросы у вас, конечно. Конечно. Менә куя килдем дип уйлыйсыз. Бүтән килмим мин сезгә. Карарбыз, бәлки бер елдан соң концертлар үткәчендә тагын килерсең. Декабрьдә рәхәтләнеп ял итеп кайттым. Ниме? Таиландларга барып. Шул Таиландтан хайлайтска ничә сторис кертелгән? Хайлайтска? Анда бар хайлайтс, әйме? Менә синең ярамы-грамың бар. Анда бар шундый түгәрәкләр. Актуальный түгәрәкләр. Хайлайтс дип аталалар. Мин санадым. Һәм ничә хайлайтс, ничә сторис бар әлеге хайлайтстан? 85, 86, 87, 88. Шулай күп, что ли? Бик күп. Анда менә нукта достар, сез дә кирип карагыз. Рәхәтләнеп санап утырыгыз. Димәк, әйдә әле син уйлаганчы, әлеге ялың турында сөйләп кит. Син дустың белән бармы? Уйлап тору да. Бәлки исеңә төшерерсең. Аха, менә кичә 85-нче керттем, димәк, бүген. Бәлки мин аны бүген үзгәртермен. Бәлки, ләкин бу бит инде безнең съемкаларга алдыннан саналган нәрсә. Ялың турында синең дустың белән генә бардың. Дип беләм. Гаиләңне алып бармадың. Без дустыбыз белән күптән инде хыялланган идек шулай. Без иҗади дуслар, ул минем ничек әйтергә шәкертем. Миннән инде ул өйрәнде музыка белән, саунд продюсер булып, җырчылар белән эшләргә, аранжировкалар язарга. Шуңа күрә без инде бик тыгыз гаилә дуслары. Менә шуннан димәк. Инде башта шәкерт булып, хәзер инде дуслар. Һәм инде бер-беребезгә тормышта да ярдәм итәбез, иҗатта гына түгел. Каядыр выступлениягә, концертларга барсам да ул миңа ярдәм итә, мин аңа ничектер тормышта ярдәм итәм. Шуңа күрә ничектер шул икегез бергә барырга уйладыгыз инде. Барып кайтырга булдык. Менә бик әйбәт булган, бик рәхәт булган. Миңа калса, инде бу авыр елдан соң, 24нче авыр елдан соң рәхәтләнеп ял иткәнсездер. Димәк, ничә хайлайт булган икән, ничә сторис булган икән? Кайсы җавапны сөйләсәң? 88 матур цифра бит, икесе дә 8. Икесе дә 8. Түгел, шуны сөйләсеңме? Алай түгелдер инде. Миңа просто цифра ошый. Сөйләдекме? Дуслар, сөйләдек һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Дөрес! Афәрин! Әйдәм бит җавап бирә аласың кайсысында. Как будто менә түгел 88. Менә шундый матур сон булган. Аллага шөкер, менә кәефләрдә рәхәтләнеп китәм.
Күңелгә рәхәт булып китте. Әлбәттә, май булып ята шул дөрес җавап бирсәң. Әйдә, икенче сорауга күчәбез. Таяну нуктасы тапшыруының музыкаль сабантуй тапшыруына багышланган чыгарылышында син ниченче минутта беренче сүзеңне әйттең? О. Әйе. Димәк, 14 минут 18 секунд, 19 секунд, 20 секунд һәм 21 секунд. Рәхәтләнеп җавап бир. Мин анда, по-моему, вообще бер сүз әйтмәдем. Әйе, син анда бик менә әзгәрә сиңа сүз берләшә. Мине чакырып алдылар да, мин әйтәм нәрсәгә килдем соң. Берестә мин көтәм, кайчан әйтәсең берәр нәрсә. Анда просто бер буш урын бар. Шуңа күрә. Шуңа син белән капларга. Синең вакытың буламы, килеп килә китәргә әйтәм, мине тапшырды, таян нуктасы. Все окей. Анда сине бүлдереп тагын бер кеше сөйли башлый. Анда барса да бүлдерәләр мине. Кайтып инде өйдә теге выговорился. Онда менә шулай булды, тегеләй булды, монсы сөйли, тегесе сөйли. Әйе. Авыр, әйе. Менә сине бүлдереп бер кеше сөйли башлады, ләкин мин синең секундыңны таптым. Әйтәсем килә. Кызык сорау инде. Әйе. Башка сыймаган сораулар. Так. Булсын 14-тә 19. Әйдә, 14-тә 19-ны алыйк, әйме? Әйе. Ярый, уйлап тормыйбыз, җавапны алдык, һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 18-нче секундта. Бәлки 19 булса да сез миңа Күрсәтимме? ярар, ышанам. Әйдәгез, вакытны узгарды. Менә кайткач тикшерер. Ярый. Мин сиңа сорауларны җибәрермен. Ярар. Бара Әлбәттә. тикшерерсең. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Илдус, син инде 2 тапкыр дөреслекне әйттең. Һәм өченче тапкыр дөреслекне әйтәм. Юк, Әйдәгез. булмас, алай булмас. Синең белән хәзер гамәл кылабыз. Мин сиңа монда мин үзем сөйләм синең өчен гамәлне. Мин сайламыйм. Юк, әлбәттә, син 2 тапкыр дөреслекне әйттең һәм өченчесе гамәл булырга тиеш. Әгәр дә син 2 тапкыр Гамәлне үзем сайламыйм. Юк, әлбәттә мин әйтәм, кайсы гамәл эшлибез икән. Әлбәттә мин барысын мин эшлим. Мин сөйләдем гамәл һәм сиңа бер гамәл бирәсем килә. Әтәш булып кышкырган. Юк, андый түгел инде. Андый җиңел булыр иде, син нәрсә? Эт булып бер алам. Ну, онсы, наверное, авыррак булыр, әйе. Мин натуральный итеп бер алам. Шулаймы? Күрсәтәсеңме соң? Әйе. Әйдә. Ну, бу гамәлгә кермәячәк. Кирә ала. Юк. Кирә. Әйдәгез, эт булып берәм. Юк. Прям натурально. Мин прям simple ашлай язылган. Аннары соң мин үземнең гамәлне бирәм. Римме? Р. Микрофон запирать мимо, нормально. Стәлле. Булдымы? Булды, бик ошаган, дөрестән дә ошаган. Үзегезгә менә шул әлеге тавышны яздырып алыгыз да, кешене куркытыгыз. Әйе. Инде хәзер миннән гамәл. Без синең беләбез Илсия Бәдретдинова белән эшләгәнеңне. Син шалтыратасың Илсия Бәдретдиновага. Әйе. Һәм әйтәсең, мин синең саунд продюсерың була алмыйм. Чөнки мин үземнең концертларымны әзерлим. Сиңа вакытым юк дип әйтәсең. Фантазия, конечно. Әлбәттә. Шулай дип әйтәсең. Һәм аның реакциясын без тыңлаячакбыз. Әйдә? Гомумән нәрсә дип уйлыйсың, ул ышанырмы? Сез инде ничә ел эшлисез бергә? Юк, ышана инде ул. Димәк, реакцияны алабыз һәм инде әлеге легенданы син шулай дәвам итә аласың үзеннән чыгып. Ярар, киттек. Үзегез сөйләшегез. Юк, син ташырда түгел. Алма трубканы, алма. Итмит, алмай дип. Шылтырата ул. Үзе шылтырата. Соңынан, бір-ике атнадан. Тагын килерсеңме төшерергә? Булды бит инде, алмады. Булды инде, алмады, әйе. Тагын кемнәр белән эшлисең әле син? Булды инде, шул Илсия белән генә эшлим. Әйе. Фирдус Симаев белән эшлисең, Сабиров белән эшлисең. Марат Ерулин белән яздырган җырың бар? Әйе, бер җыр язып бирдем. Әйе. Шуны кире язмадым бүтән. Әйдәгез, Илнатка шылтыратыйк. Илнат белән күп эшләдең? Әйе. Рафис Калимуллин, Илнат. Алар белән тыгыз. Дуслар, без Рафис Калимуллинга шылтыратабыз. Һәм аны хәзер кызык эшлибез аңа. Мишәрлекләрне чыгарабыз. Мишәрлекләрне чыгарабыз. Дайдыска. Рафис, достым, сәлам.
Ничехаллар? Ничего, нормально, братка. Слушай, мен сенің, короче, саунд-продюсерің бола алмайым қызғанышқа қаршы. Чөнки мен теге үземнең җырлар белән шөгыльләнгәч, теге үземә генә ясыйм. А ты дальше аранжировки не хочешь делать, да? Юк шул. Понял, братан, понял. Шуңа күрә гафу итәме? Это ко мне только или к остальным тоже? Юк, конкретно к тебе только. Ладно, советуй меня. Шул, братан. Ладно. Ладно, элемтә дәяме? Давай. Давай, брат. Нигнәме? Мен голсу шуң кыршыкта калган. Нәрсә эшләтәсез? Әйе, дуслыкны әзрәк кенә. Әйдә языйм инде. Я, әлбәттә, шуларда все булды, без кызык кына эшләгәнен килде китә шоуда дип. Язам, яме, теге. Яз, ярый. Дус кешене әзрәк тынычландырыйк. Онда шуны биттердерсен дә, шунда бит син үзең дә әле чыгармыйсың да, көлмисең дә. Серьезно шундай. Юк, актерлык мастерство бар инде. Әзрәк укыган бит инде. Тормышта миңа калса онсыз булмыйдыр. Ярый, рәхмәт сиңа бик зур. Аллага шөкер эшләдек бу гамәлне. Бер артистны алып баргаттык. Әйдәгез, дальше шылтыратабыз, менде исемлек күп. Киттек, монда исемлек күпәйме? Киттек, күчәбез киләсе сорауга. Разил Камаловтан булыр бу сорау, мин аңа чыктым, һәм аннан бер сорау сорадым. Әйтәм, сез аның белән бергә яшәгәнсез, бергә сез аның белән дус булып әлдә. Без аның белән 20 елдан артык таныш. Әйе, сезнең дуслык тарихыгыз бик зур. Һәм инде бер сорау аннан, әйме? Ничә ел сез бергә дуслар? 20 ел. Киттек артава. Ай, бик җайлы булыр иде бу. Киттек, сорау. Сез аның белән бер клиентта укыгансыз Уфада, бу мен Уфада. Һәм шул клиентның икенче курсында. Әйе. Сезнең группада. Әйе. Кызлар саны күпме иде? Юк, аны каян белә аласың? Ни исендә калган? Менә барлык 20 ничә кыз. Булмас хәл вообще. Миңа калса. Сиңа кадыр. Шалтырата аласың, дөрестәндә. Әйдәгез, шалтыратабыз. Әйдә. Әлеге сорауны Разил бирде. Сез аның белән чыгарылышын карый аласыз. Ул җавапны белә, төгәл белә. Бүген Разил белән Илдус очраштылар әле. Әйе. Әйе, братка. Достым, сәлам. Салам. Ну чё, как? Отснялись? Нет еще, ней сиңа сорауым бар иде. Сорау бар иде. Слушай, мында бер достым сорау биреп калдырган бу тапшырууга. Әйе. Күлиятның икенче курсында ничә кыз укыды дигән. Син шул сорауга җавапны белмисең микән случайно гына? Нинди вариантлар бар монда? Беренче вариант 23, икенче вариант 24, өченче вариант 25 һәм дүртенче 26. Һәм җавап? Достым, өченче вариантны сайласын, 25. Һәм бу дөрес булмаячак ди. Дөрес булачак. Дөресме, точно? Точно. Ой, рәхмәт. Рәхмәт, достым. Уңышлар. Ярар. Тапшырулар. Рәхмәт, чын күңелдән. Ярар, пока. Исән сау. Элемтәдәме? Ага, рәхмәт. Димәк, өченче? Әйе. Түгел хәтерлисең, дөрес хәтерлисең. Бәлки 2дер. Юк. Киттек, әйдәгез, 25. 25 дигән җавапны алдык, һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Әлбәттә ул дөрес җавап. Алдамаган икән, алдамадым. 25 кыз укыгансыз, һәм анда 3 егет укыгансыз бугайсыз. Коронавируска кадәр тиге хәтер яхшырак иде, аның кире. Андый цифрларны хәтерләп бетерә булмый. Цифрларга авырсың, хәтерләп калдыру. Күп кешедә шулай, без аны белеп эшлибез әлеге сорауларны, шуңа күрә күчәбез инде. Янәдән киләсе сорауга. Яшәп калырга җыры килимендә алдыңда ничә катыргы ята. Анда бер кадр бар. Син инде фатирда утырасың, әйме? Әйе. Һәм синең алдыңда катыргылар
Аха. Менә алар ничә булды икән, күпме булды икән? Мин Сез аны каян беләсез? Сез бит съемкаларда булмадыгыз. Булмадым. Ләкин мин Марсель Махмудовны беләм. Сәлам, Марсель. Һәм Наиләне дә беләм. Ханнанова. Ханнанова. Мен аны үзем карадым, һәм инде унда караганда санадым. Әлбәттә, ничә булды, төрле ракурслардан санадым. Һәм чыктым Наиләгә. Әйтәм, Наилә, миңа төгәл җавап кирәк. Ничә булды монда? Һәм аның җавабы белән минем җавап туры килде. Үзләре дә белмидер. Белә, ул әйтә, миңа әйтте. Минем сценарийда бар, ул хәзер әйтәм сиңа. Ничә диде? Ничек әле? Әйдәгез, Наиләгә шылтыратабыз. Шылтыраттык бит инде. Син күзенә кыса аласың. Миңа матрит күз кыстылар. Без хәзер алып атабыз. Ике дөресман җавапны. Әйдәгез, 3-не алып атабыз. Җайлы ясыйсы. Хәзер ди менә монда. Әйдәгез. Димәк, алып атабыз хәзер әймен. Беренчене һәм дүртенчене. Димәк, безнең 7 яки 10 дөрес түгел. Ярак китмәдек, әйме? Әлбәттә, монда инде 7-га кадәр генә иде. Так. Син үзең ничек хәтерлисең? Бәлки анда сүзләр язылган булгандыр һәрберсенә. Һәрберсендә сүзләр юк, 8 яки 9. 8 булсын. Сиңа уйлап бетерергә кирәк. Әйе. 8 матур ул теге знак бесконечности. 9 тагында матурак. 9 минем туган көн, кстати. 8 булсын. Дөреслеккә җавап бирәсең килә инде, димәк. Әйе. Алабыз 8-не. 8 булсын. Түгел. Әйе. Җавапны алдык һәм бер җавап. 8! Ура! Ура, түгел инде! Син дөрес әйттең. Әлбәттә, сиңа афәрин, сиңа кул чабабыз. Син афәрин. Киттек, күчәбез киләсе сорауга. Син Башкортстан егете. Әйе. Сиңа хәзер Башкортстан турында бер сорау бирәм. Башкортстанда урнашкан Ямантауның биеклеге нинди? 1610, 1620, 1630, 1640 метр. Әйдәгез, мин кайтып киләм. Әйе? Метр алам. Әйе, метр алып. Шешеп. Өскә менеп. Әйе. Үлчәп. Әйе. Кире төшеп. Сезгә шалтыратам. Ярый, без монда сәгать 6-га кадәр булабыз. Әйе. Өлгерәсеңме? Шул вакытка тиз генә очып кына барып кайтып. Бер 7-8 сәгать үтә инде. Барып җиткәч. Алайса ярамый, алай эшләргә. Хәзер җавап бирә кирәк. Әйдәгез, 1600. Ничә? Син әйт. Монда белеп булмый инде. Булсын 3-нче. Отызды беләсең. Әйе. Ничетный теге цифрлар ошай миңа шуңа күрә. Син кешен үзен 9-нчы көндә тапсың. Дуслар, җавапны алдык. Һәм бер җавапны күрсәтәбез. Аллаһка шөкер. Ура! Дөреслеккә кирәмәлгә күчәбез. Ура түгел. Нәрсә сөйлибез? Дөреслекме, гамәлме? Безнең бер гамәл булды әлеме? Гамәл. Әйдә. Гамәл. Син берәр предмет аласың һәм аннан берәр тавыш чыгарасың. Мин моны нәрсәдән сорыйм? Минем ишеткәнем бар. Теләсәң нинди әйберне алып, аннан тавыш чыгарып була һәм ул тавыштан җыр язып була. Шуннан чыгып әйтәм мин. Мәсәлән, булырга мөмкин пакетның шыгырдавы яки китапның битләренә ачылышы, мәсәлән, әйме? Анда һәрбер әйбернең үз тавышы бар һәм ул тавыштан көй язып була. Дигән нәрсә бар. Дөресме? Көй түгел инде, музыка. Музыка. Ясап була. Әйе, була, ясап була. Әйе, мелодия чыгарып була, әйе, була. Сиңа менә шундый гамәл. Аларның инде звуковысотности булса, һәрбер тавышның звуковысотности юк. Уна кул белән чапканда звуковысотность алай юк. Тимерләр ниткәндә, менә нәрсә белән, допустим, стаканга суксаң, анда звуковысотность бар. Әйдә, стаканга сугып карыйбыз алайса. Әйдәгез. Бер кружкамы әллә берәр. Синең стакан белән суың бар, миндә бар ул. Алар белән эшли алабыз. Әйдәгез. Әйме? Әйдәгез. Мин хәзер кул чабам һәм шул ук секундта безнең монда студиядә әйберләр килеп чыгачак. Күрәсезме, дуслар, монда өстәл, монда оборудование, монда микрофоннар, пианино, монда барс бар, монда тавыш тикшерү нәрсәседер ул, әйме? Картасы. Картасы, аңладык. Без хәзер Дәүлән белән яңа музыка чыгарачакбыз.
Демәк, синең бар стакан әйме? Әйе. Койышымында һәм каләм. Ручка. Әйе. Нәрсә белән эшләячәкбез? Ничек эшләячәкбез? Шушы стаканны яздырабыз. Мына үзенең звуковой соответствие бар. Әйе. До диез, әйме? Шушы тавышны яздырабыз хәзер. Һәм инде безгә бер генә тавыш җитә, чөнки аны кабатлап була. Мына бер яздырдык әйме? Монан кире инде. Без ул тавыш белән уйный алабыз. Ого. Так. Миңа калса без бүген килдек ите шоуның вайбының музыкасын язабыз. Киттек, хәзер уйныйбыз бу тавыш белән. Так. Бу шул бер тавыштан бу, әйме? Әйе. Шушы тавыштан. Мына бит. Һәм инде без ревер өстәйбез. Бу инде пространственная обработка дип атала. Матур әйме? Әйе, шеф. Так, киттек артабан. Һәм инде берәр ритмический үзенең тавышы белән өстим. Әйдә. Мәсәлән, булды. Осында без яздырдык һәм тыңлыйбыз. Булды. Киттек артабан. Һәм инде безгә берәр гармонический. Әйдәгез, нәрсә дип атала әле? Койшы. Койшыны өстәйбез. Әйдә, койшыны өстик. Хәзер беренчек. Так, уйлап табарга кирәк. Шундай ритм була. Булдымы, Айгөл? Ошыймы? Әйе, ошый, миңа беренче нотадан уже ошады. Так, хәзер. Булды. Танып карыйсызмы? Әйдә. Шундай кызык бу бит менә дөресен дә нидер. Һәм инде без берәр фортепианный партия яздырабыз. Так, киттекме? Әйдә. 1, 2, 3, 4. Булды, әйме? Шәп. Так, киттек артабан. Безнең вакыт бармы әле? Бар. Һәм инде без яраткан удар бочка өстәйбез, әйме? Әйдәгез. Ошыймы сезгә? Бик шәп. Сиңа калса бу коммен йол вайбы. Һәм инде без аңа Шундый матур. әйдәгез кул чапканны өстәйбез. Ярдәм итәсең? Әйдә. Әйдәгез бергәләп. Миңа мондарак. Әйе, якынрак. Так, хәзер. Булды. Тыңлап карыйбыз хәзер. Вот. Так, киттек артабан. Без
хәзер бас тавышын яздырабыз. Так. Тыңлайбызмы? Әйдә. Мен қазір шынды мотор. Кеттік. Минутқа тұқта қалам. Болып мен сенің орын тұқта алам. Қолыма сенің қолың тұқта барам. Яқтыртам сенің жолың тұқта салам. Жүрекке сүйудың. Вау! Болды. Әфәрріз алғышлар, қол шабабыз. Шының қадар талант есі. Бір гіне тауыштан шыққан музыка. Күй. Фантазия. Бұл шапқанларда, қойшы тауышларда, стакан тауышыда. Міне, достар, бізні музыка дұрыстанды, біздің әйләні тірі бізді музыка. Әміне сенің өзіңнің ең сәйер тауыш, ненде ол? Өзіңнің жырларыңда қолданылған ең сәйер тауыш. Қатырлесің ме? Кока-кола тауышларын яздырған бар. Ашабызда пш деп. Қатырләмейм, кімдәдір яздырдық енді. Менің ештікенім бар Билли Айлишның менің бит бар өзінің абысы, еме? Саунд продюсері, Хәм олар яздырғаннар светофорның тауышын. Ол бит шини светофор. Шыны яздырып, шыны менетігі сәйер тауышларына. Әйтен бүтін тауышларына яздырып, музыка ясырға бола. Шынды шәп, шынды рәхәт мене сенің ижатта қойнауыңны көру. Сенің көзлеріңні яныңны көру. Дәулән біздің еш қараушыларыбызға, біздің еш буыныбызға бәлкі тіләклерің бардыр. Әйтәсі. Еш буынға нәрсе деп әйтәсім келе. Ғұмән ижаттан Шаян ТВ каналынан айырылмағыз енді бірінші ширатта. Қайымды біздің ижаттыбызны күзәтіп барығыз, біздің жырларыбызын тыңлағыз. Татар тілінде сөйлешігіз, татар жырларын тыңларсыз. Қайымды бірге шулай өсірге насип болсын алдағы күнлерде. Амин шулай болсын. Бізге яңа жырларына сенен дә ишетергә насип болсын. Көп яңа аранжировкалар ишетик. Хәмидә әлбәттә сине үзеңне дә күрәсебез килә сәхнәдә йолдыз булып, үзеңнең концертларда очрашырбыз, Алла теләсә. Концертларда очрашырбыз. Рәхмәт, бик зур инде безнең сиңа кичкенә генә бер бүләгебез бар. Менә шундый матур кичкенә кәнәфи, без синең белән матур әңгәмәләр алып бардык. Инде безнең тапшыруыбызны әлеге кәнәфигә карап искә алырсың. Рәхмәт, бик зур килгәнеңә. Нинди моторлык. Студияға алып қайтып қоям. Һәр вакыт Шаян ТВ Хәмидә Айгөлне минем истә тотып. Менә бит. Мине дә истә тотып. Ижад итермен. Рәхмәт, бик зур. Илһамландырсын сине. Рәхмәт, бик зур килүеңә, инде дөресендә вакыт табып килүеңә. Яңа елда сиңа иҗади уңышлар теләп калабыз. Күбрәк очрашырга насип булсын. Инде сез, дуслар, безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылырга онытмагыз, лайклар куягыз, комментарийлар языгыз һәм инде әлбәттә безнең яңа чыгарылышларны көтеп калыгыз. Дуслар, безгә бүген шундый шәп кеше Илдус Дәүләнов килде һәм китте. Сау булыгыз. Хош-хош. Сау булыгыз.